Мин сине яратам ахры дип атала һәм ул җырның авторы Лизда Бахярова. Бәлки сез Зәңгәр туман җырын беләсез. Ул язган, ул иҗат иткән һәм аның сүзләре Ренат Абый Харис язды. Ул җырны башкарды Равил Харис. Ул хәтта Татарстанда да аны бик сирәк башкаралар. Менә хәзер Монреальдә ул популяр булыр алгатлас дип ышанабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, бәлки кушылырсыз да. Ул шундый җиңелчә, бик романтик сон. Әйдәгез алкышлыйк. Yaratам ahre vakit seni uylarım tatlıdan tatlı şuna da uylap duymayım uylarım tatlıdan tatlı şuna da uylap duymayım. Seni yaratam ahre günü tünü sağnuğum tenim buylap жылы болып жылы болып ағылам. Мен сені яратам ахры, жырға қушам есімі. Сен есіміңді қазір менің сүйу хисімді. Yaratam ahre, seni yaratam.